Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда җырлый гали тапшыруы. Узган гасырның 60-70 елларында татар эстрадасында 20ләп җырчы хезмәт итсә, бүген аларның төгәл генә санын белүче дә юк. Шулай да шоу-бизнес өлкәсендә кайнаучылар фикеренчә 700гә якын җырчы бар диләр. Ә инде җыр язучыларга килсәк, алар тагы да күбрәк икән. Әлбәттә, авторлар үзләренең иҗат җимешләрен киң катлам тамашачыга ишеттерү теләге белән янып яшиләр. Шуны истә тотып, бүген без аларның кайберләрен тапшыруыбызга чакырдык. Шулай итеп, җырлый гали дә автор башкаручылар. Ә хәзер җырчыларыбызга ярдәм итүче музыкантларыбыз белән танышып китик. Татар көенең барлык нечкәлекләрен тоеп уйнаучы музыкантыбыз скрипкада Марат Аюпов. Җырчыларыбызга дәрт һәм ритм бирүче музыкантыбыз Николай Кириллов. Баянда тапшыруыбызның авторы Нәҗип Бәдретдинов. Җырлый гали. Шулай ук бүген бездә кунакта күп еллар һәвәскәр композиторлар оешмасын җитәкләгән, бик күп матур җырлар язган композитор Риф Гатауллин. Риф әфәнде, элегрәк сез һәвәскәр композиторларны, аларның җырларын башкаручы җырчыларны җыеп, берләштереп, Татарстанда, Башкортстанда концертлар оештыра торган идегез. Шул концертларда мин үзем дә бик теләп катнаша идем. Әйтегез әле, бүгенге көндә бу оешма бармы, эшлиме? Оешмасы бар, ләкин хәзер без башка форматта эшлибез. Композиторларны барлап бетереп мөмкинлеге юк. Алар бик күп. Белгілі, мен менә монда утыручыларның күбесен беләм инде, ләкин араларында мин белмәгәннәр дә бар. Шуңа күрә бик шат алар белән танышырга, менә мине белеп калсыннар. Без бергәләп эшләрбез дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Хәзер тапшыруыбызның музыкаль өлешенә күчәбез. Сәхнәбез түренә татар моңы конкурсында җиңеп чыккан Илнар Сабирҗановны чакырабыз. Ул әле җырчы гына түгел, үзе бик матур җырлар да яза икән. Рәхимет, Илнар. Мәхәббәтнең төсе булса синең күзләр дияр идем мин, сиздермичә, белдермичә генә йөрәгемдә урын аладың син. Мәхәббәтнең яше булса
үскен негіз, тәпи кеткен негіз. Неше бала бір ұядан, өстік бірге тегіз. Өсіп жеттік, ұшып біттік, бәхіт үзіліп кеттік. Шет ят жерде, шет негізде, бансу көңіл кеттік. Әткәйлерінің фатихасын алып, туған өскен негізлерге қайтып ертылары салып. Әткәйлерінің фатихасын алып, туған өскен негізлерге қайтып ертылары салып. Yırak indi etiyeni biz alarga bebim. İşlerge ezip ellendi canında zellemeyin. Kaytarışın vakit tapmayın, yeri biz besitten. Tuğan yurtna taşlap bir gün etiyeni kiten. Әткәйлерінің фатихасын алып, туған өскен негізлерге қайтып ертылары салып. Әтияни исән болса, Құдай қабыл қылса, туған негіз, туған йұртқа қайтыр юллар болсан. И туған йұрт қайғы шатлық, бірге бөлішкен йұрт. Тағын қайтып жайылар біз, бізне есеңде тұп. Әткәйлерінің фатихасын алып, туған өскен негізлерге қайтып ертылары салып. Әткәйлерінің фатихасын алып, туған өскен негізлерге қайтып ертылары салып. Туған өскен негізлерге қайтып ертылары салып. Хәзер сәхнәбез түренә Леногорск районы Федотовка авылында туып үскән Людмила Аланлыны чакырабыз. Үзләренең якларында яратып җырлана торган керәшен җырлары җырлап, ул безнең тамашачыларыбызга таныш инде. Людмила әле ул җырчы гына түгел, ул көйләр дә, шигырьләр дә иҗат итә. Сине мине бүтүнләй оныттым, барлыгын белгертеп дәшмисең. Сиздерми еракка киттеңме, әйт хәзер кайларда яшисең. Дәшмине
yaratsan egerde bir sığar süzgüden misinden deşmini yaratsan egerde Suyunu şemitip yandırıp Mini senin tarafka yol alam Suzarga yaramay güdmini Bizi birge mengige göz almam Suzarga yaramay güdmini Bizi birge mengige göz almam Bizi birge mengige göz almam Bizi birge mengige göz almam Сәхнәбез түренә Сабадан килгән кунагыбыз Рөстәм Зариповны чакырабыз. Бу автор турында якташы Нәҗип Бәдретдинов берничә сүз әйтеп китер. Рөстәм турында берничә сүз генә түгел, көннәр буе сөйләп тә була, әлбәттә. Ул бик күп кырлы шәхес, төзүчеләр институтын тәмамлап, төзүче булып эшләде. Эчке эшләр органнарында да бик күп эшләп алды. Соңгы вакытта инде ул Шәмәрдәндә яши. Рөстәм Зариповны белмәгән кеше юктыр Татарстанда. Чөнки ул бик актив иҗат итә. Ул язучылар берлеге әгъзасы да. Шулай ук ул җырлар, шигырьләр белән дә халык күңеленә кереп калган шәхес. Җыр сәнгатенә килгәндә, ул иң беренче 80нче елларда Тамчыгөл дигән җыры белән килеп керде. Һәм бу җырны бөтен татар дөньясы бик яратып җырлап йөрде. Бу җырны инде ул безнең тапшыруларда да башкарганы бар. Бүген ул безгә үзенең яңа иҗат җимешен тәкъдим итмәкче була. Сүз сиңа, Рөстәм әфәнде. Буйсыннарың тұра көз алдымда керефе кышларыңнан гүл тамам ерақлардан йөгереп килә идең каршы йөгерә идең Райхана Айлы кичтә ағым суға қарый, ағым суда ай қала, сені ізләп ойға мінәр едім, әгәр анда булсаң Райхана. Сені ізләп ойға мінәр едім, әгәр анда булсаң Райхана. Сине йоклаған төшкә күзіне яфрак, кышлары җитсә ак кар ява. Еллар үткән саен кадерлерәк, güzel исемен бәгырем Райхана. Еллар үткән
Магнитогорск якларыннан тагын бер кунагыбызны сәхнәгә чакырам. Рәхимә Аксанова. Рәхимә ханым, бүген нинди җыр башкарасыз? Мин сездә башкарасым килгән җирем ана сагышы дип атала. Безнең балалар Волгоград якларында хезмәт иткәндә, аларның казармалары каршында нәзик кенә яшь кенә бер каен үсеп утыра иде. Шуларны күргәч, менә шу каенга көнләшеп, ана сагышы дигән җыр яздым, чөнки шушы каен минеттән безнең балаларны һәр көнне күрә, без балаларыбызны күрмибез дип. Шушы җыр минем шунда Волгоград якларында туып кайтты. Каршындагы пак каенның яфраклары җиргә сарылган. Язмыш безне мәңгелеккә түгел балам, вакытлы чагына аерган. Сагынудан җаным телгәләнә, тешләремдә Сезнең янда үскән дәрес каршындагы ак каеннан хәтта көнләшәм. Шигърийлар язып кигә салдым, моңнар булып агылсын җырым. Керфекләрем капмый сезне күзләр идем, шул каенда булса күзләрем. Сагынудан җаным телгәләнә, тешләремдә кайшагындашам. Сезнең янда үскән дәрес каршындагы ак каеннан хәтта көнләшәм. Сагынудан җаным телгәләнә, тешләремдә кайшагындашам. Сезнең янда үскән дәрес каршындагы ак каеннан хәтта көнләшәм. Сезнең янда үскән дәрес каршындагы ак каеннан хәтта көнләшәм. Ак каеннан хәтта көнләшәм. Ак каеннан хәтта көнләшәм. Саба якларыннан килгән тагын бер хәвәскәр композиторны чакырабыз. Тахир Исмәгыйлов. Рөстәм турында берничә сүз әйтеп киткәч, Тахир үпкәләр тагын, аның турында да берничә сүз әйтеп китергә телим. Тахир кичкенә вакытыннан ук музыкага гашыйк егет иде. Ул Сабада ачылган музыка мәктәбенең беренче чыгарылыш укучысы. Аннан соң инде ул Мәдәният институтын тамамлап, Сабага кайтып, Мәдәният йортында озак еллар халыкка хезмәт итте. Бик күп төрле музыка уен коралларында уйный, җырлар яза, кыскасы бик иҗади шәхес. Менә бүген ул үзенең тагын бер матур җырын тәкъдим итмәкче була. Разил Валиев сүзләренә иҗат ителгән җыры Аклык булып дип атала. Тагын бер ел иңләп узды,
Yazmışım buranların kaygılarını adaştıra. Яңа yıl buranları tağın bir yıl şaulap uzdı, tuzdırıp appak karnı. Okkar bulup oynabışa yaңа yıl şatlıkları. Bir yıl jirden uzdı, dikkatir bulup kaldı, aklık bulup jirge yota. Yaңа yıl şatlıkları tağın bir yıl şaulap uzdı, tuzdırıp appak karnı. Okkar bulup oynabışa yaңа yıl şatlıkları. Bir yıl jirden uzdı, sizdim gımır uzganın. Bәхет kebek balkı күктә, yaңа yıl yıldızları tağın bir yıl şaulap uzdı, tuzdırıp appak karnı. Okkar bulup oynabışa yaңа yıl şatlıkları. Yaңа yıl şatlıkları, yaңа yıl şatlıkları. Sizge motor jırları bilen tanış bulgan Sverdlovsk ülkesinde tuğup isken автор başkarışı Gayfulla Afzalovni şakırabız. Gayfulla, benim xatirimde Tatar estradasına şaulap gürlep kelip girdin. Nindi buldu senin en birinci jırın? Tatarстанга мен ең бірінші болып келме деген жерін алып келдім. Аңа шақлы бір ярты ел алдан Ясап Валиев ханы қояндар ешітіп жырлап берейді енді мұнда. Аны мен де жырлайдым яш шақта. Андан соң міне Татар жыр 91 конкурсында мен шул жырына жырлап бірінші лауреат исмін алдым. Gayfulla, senin jırlarını başka artistler başkara mı? Башкара, но элегирээк мен ол жырларны бермейдим, өзүм гана жырлап бердим. Андан соң мына жырчылар иштебейт, инде мотор жырлар сурый башлагач, андан соң бере башладым. Эң биринчи болуп мына Резде Шарафиева менен 4-5 жырны жырлый, бек мотор этип. Андан соң Лилия Моллагалиева менен ландышларны жырлады, ана клипти ясады. Андан соң мына Барс медиадагы анда жырчылар, яш жырчылар да бек сурап жырлыйлар, мен махсус язам аларга да. Bugün bizge nindi jır başkarasın? Мен көп жырлар язган идим, язам да кызларга багышлап. Менә шуларның берсе Гөлшада Янашева сүзләренә язылган җырым. Мин яратамын бер генә кызны. Рәхимет. Айлы кичкиледе иделе ярына, дөнья күмелдә ай нурларына. Yıldız артынан, yıldız kabına, Әмин ошығам kızlar yanına. Ey kızlar, kızlar, güzel kızlar, siz varınız da yaktı yıldızlar. Güzelep yırsam da minglep yıldızını, min yaratamın bir gine kızını. Güzelep yırsam da minglep yıldızını, min yaratamın bir gene kızını. Aylı kişkilide iyidir yarına, көңіл біреуіне үзіліп сағына. Қая барсам да достар табыла, Әмин ошығам kızlar yanına. Ey kızlar, kızlar, güzel kızlar, siz varınız da yaktı yıldızlar. Güzelep yürüsem de
Minglep yıldızına min yaratamın bir gine kızına Güzelep birsem de minglep yıldızına min yaratamın bir gine kızına Aylık işkilide idil yarına Dünya kumulede ay nurlarına Yıldız ardından yıldız kabına Emin aşığım kızlar yanına kızlar, kızlar güzel kızlar Siz varınızda yaktı yıldızlar Güzelep birsem de minglep yıldızını Min yaratamın bir gine kızını Güzelep birsem de minglep yıldızını Min yaratamın bir gine kızını Sahnemiz turuna Şamil Nıgmanov'ni chaqiramiz. Şamil efendi, tomoshachilarni tanishtirib ketik hali qaysi yoqlardan keldingiz? Men Çirmişen rayonunun İbray Kargalı avulunda tuğup üstüm. Hazır indi mine Kazanda yaşayım 90 yıldan beri. Men üzümni bilgenden beri mektep yıllarından jırlıyım. Ondan sonra mine şid illerde yaşayan vakitte tuğan yerlerini sağınıp şiir yaza başlagan edim. Ondan sonra Kazanga koytkandan soň jırlar tuğdu. Sizning jırlarni mine tanılgan artistlar jırlagany barmı? Benim jırlarını Rüstem Zakirov, ondan soň Nafkat Nigmatullin, kalganların özüm jırlayım. Eyde bugün mine nindi jırny jırlap ketesiz? Büyük şairimiz Kadir Sibgatullin'in şiirine icat etilgen Sin tüşlerge olay kirme büten degen şiirine yazılgan jırımını takdim etesim kele. Rahim etiniz. Bayanda benim icattaş dostum, yüzüde zor kompozitor Rafinat Yasaviyulu Salakov. Seni tüşlerge alay kirme büten Yoğalmaslık bulup önümde Güz aldımdan kitim iyalesine İn birinci kırgan günümde Körgen günümde Seni tüşlerge alay kirme büten Enlerimde yoksa şıramam Sınamada benim yüreğimle Amin de dünya sınagan Sınamada benim yüreğimle Amin de dünya sınagan Sınamada benim yüreğimle Amin de dünya
sınağan Oninde dünya sınağan Бүген студиябызда ярты гасырга якын халык хорында баянчы аккомпаниатор булып эшләгән Наил Бариев һәм аның җәмәгате хәвәскәр җырчы Сүрия ханым да бар. Наил әфәнде, менә бүген бик күп матур җырлар яңгырады. Сезнең күңелегезгә берәр җыр хуш килде микән? Һәм хорга алып җырларлык берәр җыр бармы алар арасында? Монда барсы да шундый җырлар үзебезнең башкаруда түгел, мондагы башкаручыларны тыңлап, бөтен нәрсәне онытып утырдым. Бөтен монда башкарган җырлар бик әйбәт, шундыйлар туып торса, булып торса, безнең җыр сәнгате югалмас. Сүрия ханым, менә җырлар тыңладык. Үзегезнең репертуарга алып җырларлык берәр җыр сайламадыгызмы араларыннан? Бар, миңа бик ошады. Бик таудан килгән җегетнең көйе һәм сүзләре дә бик матур. Яңадан әле генә менә җырлап үтте Шамил исемле. Бик матур һәм бик моңлы көй. Мин үзем моңлы көйләр җырларга яратам. Бик рәхәтләнеп җырлар идем. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Сәхнәбез түренә Ландыш җырауны чакырасы килә. Рәхим итегез. Менә мин җырау дигән сүзгә игътибар иттем. Ул сезнең фамилиямы? Ул фамилия түгел, ул әлбәттә псевдоним. Мин өчен аны алдым. Аның нәтиҗәсе шул. Җырау дигән кешеләр урта гасырда үзләренең сүзләрен әйтеп көйләп йөрүчеләр, импровизаторлар булганнар. Минем дә шуларга хас кебегрәк үземнең җырларым, үземнең сүзләремне үзем көйләп бирәсем килә, көйләп әйтәсем килә. Şükür ana kılıp ilahıma selama birem gasır jilene selam birem gasır jilene soğunup gildim dine gezip Şalı tağlarda, dumanlarda gezem. Basarımın alıp basır mağın alıp
жырыма Сәхнәбез түренә Альбина Карбышеваны чакырабыз. Ул катнаш гаиләдән булса да, татар җырына, татар моңына гашыйк кыз. Ул инде җырлык әле тапшыруында мөнәҗәтләр кичәсендә чыгыш ясаган иде. Бүген сезгә ул үзенең язган җырын тәкъдим итә. Син генә кояш бул күгемдә, безгә бит атса алсы таң. Син генә шатлыгы бул йөземдә, яратсаң син мине, яратсаң. Син генә бәхет бул шатлыкта, урама кайгыга сагышка. Син генә йөрәгем түрендә, син генә, син генә, син генә. Син генә буран бул урамда, күмелеп ярсылы аклыкка. Син генә юлдаш бул юлымда, төренеп сөйгә сафлыкка. Син генә бәхет бул язмышта, урама кайгыга сагышка. Син генә йөрәгем түрендә, син генә күңелем күгендә. Син генә бәхет бул язмышта, урама кайгыга сагышка. Син генә йөрәгем түрендә, син генә, син генә, син генә, син генә, син генә, син генә. Син генә. Риф әфәнде, бүген бик күп җырлар тыңладык. Шушы җырларга карата фикерләрегезне әйтеп китегез әле. Рәхмәт әйтәсем килә, чыннан да менә шушы тапшыруны оештырган өчен. Чөнки хәвәскәрләргә чыннан да күбрәк караш булса, алар иҗат итәләр. Менә бүген миңа ошаган җырлар халыкка якынрак булган җырлар ошады. Чөнки чыннан да халык бит үзе җентекләп сайлап алачак бу җырларны. Әгәр дә ул халык күңелендә кала икән, бу чыннан да әйбәт җыр була дип әйтергә теләр идем. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Барыгыз да иҗат итегез. Килеп чыгамы, юкмы, халык нәтиҗә ясар. Мин дә нәтиҗә ясармын дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Шушы мөмкинлек белән файдаланып, рәхмәт йөзеннән менә шушы китабымны сезгә бүләк итәсем килә, Нәҗип әфәнде. Шулай итеп, дуслар, тапшыруыбыз азагына якынлашты. Без сезнең белән саубуллашабыз, киләчәктә дә безнең белән булыгыз. Ә бүген тапшыруыбызны Рифкат Ауллинның «Гармун алыйк әле дускай, гармун уйнатыйк әле» дигән җыры белән тәмамлыйбыз. Гармун алыйк әле дуслар, гармун уйнатыйк әле. Гармун алыйк әле дуслар, гармун уйнатыйк әле. Яшьчактагы тимоннарны кабат куятыйк әле. Яшьчактагы тимоннарны кабат куятыйк әле. Халкыбыз моңаннан башка туган җир ятим бит ул. Халкыбыз моңаннан башка туган җир ятим бит ул. Көйсез моңсыз үткән көннәр кабатланмас көн бит ул.
Sensiz mınsız ötken günler Tabatlanmaz kelmedi Garmon ağlayale dostlar Garmon oynar deyale Garmon ağlayale dostlar Garmon oynar deyale Yaşaktarı limonlarını Tabat uyatıyale Yaşaktarı limonlarını Tabat uyatıyale Yaşaktarı limonlarını Tabat uyatıyale Garmon oynar dostlar Garmon oynar deyale